Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Кыр батырларына бүләкләр Октанышта елның иң яхшы комбайнчыларын хөрмәтләделәр. Тарих шаһитлары Казан Кремле музей тыюлыгында Госман империясе киемнәре күргәзмәсе ачылды. Шаян ТВ һәр баланың якын дусты. Республика президенты башлангычы белән ачылган балалар телеканалына 2 ел. Республиканың 200 мең йорты интернетка тулысынча тоташтырылырга тиеш. Бу барлык торак пунктларга да кагыла. Президент Рөстәм Миңниханов цифрлы үсешкә ярдәм итү ассоциациясе әгъзалары белән очрашуда шундый бурыч куйды. Ассоциация советы рәисе, юл хәрәкәте милләт учреждениесе директоры Рифкат Миңниханов цифрлы трансформация буенча мәгариф программаларын эшләү тәкъдиме турында хәбәр итте. Берничә проектны Тателеком компаниясе тәкъдим итте. Татарстан президенты республика бу юнәлештә лидерлык позицияләрне алырга тиеш дип билгеләп үтте. Предприятиеләргә урыннарда стратегияны эшләргә кирәк. Когда мы говорим о цифровизации, главные кадры. Можно создать технические и технологические условия, но если не будет кадров, воспользоваться этим будет невозможно. Поэтому на всех уровнях государственного управления и бизнеса должны находиться люди, владеющие необходимыми компетенциями. Казанда яшь язучыларның Иделем акчарлыгы бәйгесенең 3нче туры бара. Быел бәйге 20нче тапкыр оештырылды. Анда Татарстан, Башкортстан һәм Киров өлкәсеннән яшь авторлар үзләренең әсәрләрен тәкъдим итте. Бу хакта Татар-информ агентлыгында узган матбугат чарашуында хәбәр ителде. Танылган язучылар, шагыйрьләр, әдәбият белгечләреннән торган жюри уңай дип табылган әсәрләрне сайлап алды. 3нче этапта катнашу өчен 43 автор чакырылды. Алар өчен осталык дәресләре, язучылар Иделем акчарлыгы бәйгесендә алдагы елларда җиңеп чыккан яшьләр, татар басмалары вәкилләре белән очрашулар, әңгәмәләр үткәрелә. Соңгы турда катнашкан конкурсантларның әсәрләре Иделем акчарлыгы дип исемләнгән җыентыкта басылып чыга. Әлеге бәйге һәрбер катнашучыга иҗади канатлар бирә, инде канатларын ныгыта дип әйтәсе килә, чөнки әдәбият, иҗат белән кызыксынган һәр кеше, һәр катнашучы монда килгәч инде бу бәйгедән аерыла алмый, чөнки язучылар белән, жюри әгъзалары белән, албат әдипләр белән очрашу, үзеңнең әсәрләрең хакында аларның саллы фикерләрен ишетү, бу бик зур әһәмияткә ия һәрбер катнашучы өчен миңа калса. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы үткәргән иң яхшы комбайнчы республика бәйгесендә Актаныш районыннан 13 комбайнчы җиңү яулады. Игенчеләрне хөрмәтләп район башлыгы рәхмәт хатларын тапшырды. Президент фатихасы белән комбайнчылар ярышы 4нче ел рәттән оештырыла. Ярыш шартлары җиңелләрдән түгел. Кыр батырларын кем әйтмешли, кыл иләктән иләп, кабат-кабат тикшереп ачыклыйлар. Иң югары күрсәткечләргә ирешкән 200 комбайнчының 10-нче Актаныш вәкилләре. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки район быел 200 мең тонна икмәк җыеп алды. Бу республикада иң югары күрсәткечләрнең берсе. Икмәк бөтен сынында башында торады. Шуңа күрә зур канәгатьләнү хисе белән сезне белән бергә җылны төгәлләргә әзерләнә дисәк тә дөрес була торгандыр. Бик зур рәхмәтем сезгә. 2 айга якын барган бәйгедә республикадан 15 меңгә якын комбайнчы катнашты. Урып җыю чорында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белгечләре районнар буенча көндәлек мониторинг алып барды. Урак тәмамлангач, урыннарга барып, күрсәткечләрне тагын бер кат чагыштырырлар. Кыр батырларына 100 мең сумлык премия бирелде. Хәзер алдынгы игенчеләр комбайннарны көйләп, кышкы саклауга кую белән мәшгуль. Үз алларына зур максатлар куеп, киләсе язны көтеп яшиләр. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьералар белән бер рәттән бер атлы юбилей кичәләре уздырыла. Шушы көннәрдә Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе Тантана премиясе лауреаты Радик Бариевның иҗатын барладык. Тантаналы чарада безнең хәбәрчеләребез дә катнашты.
Ижатын хөрмәт итеп килүчеләр арасында яшьләр дә, өлкәннәр дә, гаилә белән килүчеләр дә бар. Рушания апаның кичәне күрү теләге шул кадәр көчле булган ки, Нурлат районыннан кадәр килгән. Әллән инде эшкерсез акыллы кеше. Уйнаганда да мен акыл белән уйный ул. Анары бик чибәр дә бит инде. Кеш артисты бит аның иң беренче урында чибәрлеге. Чибәр булмаган артист калмыйлар. Чибәрлеге. Яшь вакыттан ук беләм мин аны. Ана бит бу фотоларында карасы нинди матур бит. Рушания апа әйтмешле, матур радик төшкән фотосурәтләр белән фойе тулган диярлек. Анда аның гомер сукмаклары һәм 25 еллык иҗаты тупланган. Беренче роле мәктәптә песи булса, хәзер аның репертуарында Дон Жуан да, Хон рольләре дә бар. Радик абыйны мин күптәннән беләм. Иң беренче ул минем режиссерым булды. Безнең факультетыбызда без студ веснада студентлар язында беренче урын алган идек аның белән. Аннан соң без тирән төн хөрмәт итәбез. Кара шикмән, бигрәк тә Шады һәм Дон Жуан спектакльләре бик уңышлы рольләре дип уйлыйм. Бик ошый, бик әйбәт уйный, кешенең теге күңеленә үтеп керә торган итеп, шуңа күрә иҗат кичәсе булуга монда килеп алмасам да интернеттан билет алдым. Бик карыйсым килде. Яннары бу Килмешәк дигән спектакльне дә карамаганым. Иҗат кичәсе Зөлфия Халиуллина кебек күрми калганнар өчен аеруча тансык булган Килмешәк спектакле белән башланып китте. Бәрәңге капчыгы өстендә утырып, персонаж теле белән әйтсәк, җанымны очраткан егеткә кем 50 яшь бирсен? Радик Бариевның үз амплуасында әлеге җырдагыча бер генә икәнлеге рәсми затлар котлавында да билгеләп үтелде. Һәр вакыт менә әйтәсең, куркмыйча сәхнәгә чык, татарча сөйләш, мин тырышам. Мәдәният министры Ирада Әюпова Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның, шулай ук дәүләт киңәшчесе Ментимер Шәймиевның рәхмәт хатларын тапшырды. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев исеменнән Данис Шакиров котлады. Синең йөрәгең мин татар дип тибә. Сәләтле, талантлы артист. Чыгыш ясаучылар Радик Бариевның киң кырлы иҗатына зур бәя биреп, яңа иҗади үрләр теләде. Татарстанның халык артистында бер көнне бирделәр безгә, шуңа күрә мин аны яратам, хөрмәт итеп дип әйтәмен. Аның иҗаты белән менә ул театрга килеп уйный башлаганнан бирле мин бик таныш, яратып йөрим. Ул катнашкан, уйнаган спектакльләргә. Радик Бариевның тормыш юлында кискен борылыш ясарга тәэсир итүчеләр өчәү. Наил Ибраһимов пантомима аша сәхнәгә китерсә, Марсель Сәлимҗанов эксперименталь төркем җыеп сәхнәгә алып чыга. Фәрит Бикчәнтәев белән мәдәният дөньясындагы театр карабында бергәләп йөзәләр. Сәхнәдә аның бер сөйкемле сөяк ул җәлеп итә. Теләсәң юмор баранда, комик ул, комедия жанрында да бик оста ул. Аннан соң аның пластикасы бик көчле, әйбәт. Бию дисеңме? Кыскасы, мин горурланам. Әле алар безнең күз алдында үскән буын. Әле кайчан гына алар студент иде, хәтерлим. Инде менә 50 яшьлек безнең театрыбызның умыртка сөяге булган, Тукай исемендәге зур бүләккә лаек булган Радик әле ул киләчәктә менә дигән спектакльләр үзе дә куяр. Ул аның куйган спектакльләре бара, бик матур спектакльләре, үзе дә уйный. Режиссер буларак та шуңа күрә котлыйбыз, уңышлар телибез. Кичә барышында әлбәттә бер төркемдә укыган курсташлары да котлады. Тамашачы күңеленә кереп калган Хөршидә-Мөршидә дуэты да искә төшерелде. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Күптән көтелгән вакыйга Казанда Кафтан хәзерге заман төрек дизайнерлары күзлегеннән Госман империясе киемнәре күргәзмәсе ачылды. Ул Казан Кремль музей тыюлыгының Манеж күргәзмәләр залында 13 декабрьгә кадәр эшләячәк. Күргәзмәдә сарайдагы оригиналь Госман костюмнарының реконструкцияләре тәкъдим ителгән. Затлы киемнәрне хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Телекраннарда баручы гаҗәеп гасыр сериалын яратып караучылар яраткан актерларының киемнәрен хәзер үз күзләре белән күрә ала. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы тарафыннан Госман империясы костюмнары күргәзмәсе оештырылды. Biz bu күргәзмәне бик озак көткән идек. Ул инде беренче кварталда булырга тиеш иде. Но бит менә елы шулай бик авыр туры килде. Но безгә ниндидер менә җылылык алып килеп, менә ул менә ноябрь аенда килеп җитте безгә бу костюмнар күргәзмәсе. Чынлап та менә мустақим йөз үзе бу костюмнар аша безгә якынлашты кебек бүген. Бик матуралар, çok güzelдиләр үзләре төрекләр. Без дә чынлап та ризалашабыз, чөнки менә шундый тырышлык белән, шундый хөрмәт белән аякка бастырганнар бу. Менә шушы матур костюмнарны кидереп образларга. Госман империясы 1299 елдан алып 1922 елга кадәр яшәгән иң көчле дәүләтләрнең берсе. Территориаль чикләр даими киңәю һәм дәүләт шактый күп төрле халыкларны һәм мәдәниятләрне үз иченә алу сәбәпле Госман империясы бик күп төрле киемнәре белән аерылып торган. Киемнәрнең купшылыгы Госман дәүләтенең көч-куәтен һәм әлбәттә байлыгын чагылдырган. Әлеге костюмнар хәзерге заман төрек дизайнерларына илһам чыганага. Кафтан Госман империясы киемнәре күргәзмәсендә барлыгы 21 костюм тәкъдим ителгән. Аларны әзерләгәндә ефәк, сатин, шифон, мех, киндер тукымалар файдаланылган. Бизәнү әйберләре сыйфатында алтын һәм көмеш җипләрдән аппликациялар, пайеткалар, инҗеләр һәм сәйләннәр, инглиз челтәрләре һәм гипюр кулланылган. Анталиянең даими белем бирү институты дизайнерлары күргәзмә өчен заманча интерпретациядә Сөембикә ханбикә костюмын махсус әзерләгән. Ustalar традицион татар хатын-кызлары киеменә нигезләнеп, Сөембикә ханбикә белән бәйле тарихи вакыйгаларга таянып эш иткән. 20 yılı Türkiye ile Rusya arasında diplomatik ilişkilerin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Bu yıl Россия һәм Төркия арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 100 ел. Шулай ук ТСР оешуга да 100 ел. Әлеге күркәм даталарны берләштереп, без Казанда күргәзмә оештырырга булдык. Күргәзмә Казан Кремль музей тыюлыгының Манеж күргәзмәләр залында 13 декабрьгә кадәр эшләячәк. Айзилә Батырханова, Тагир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шаян ТВ балалар каналына 2 ел. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән ачылган канал кыска гына вакыт эчендә нәниләрнең якын дустына, сердәшенә әйләнде. Тапшыруларны смартфоннан сайт аша дөньяның төрле төбәгендә карап була. Кызыклы, мавыктыргыч проектлар лаеклы бәяләнә. Быел канал ТЭФИ милли телевизион премиясенең финалы дипломын яулады. 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов хәер фатихасы белән Шаян ТВ эфирга чыкты. 600 елдан артык телевидение тарихы булган республикабыз өчен Шаян ТВның ачылуы яңа чорны башлап җибәрде. Өлкән буын кешеләре, безгә мондый бәхет тәтемәне шул дип, оныклары өчен сөенеп туя алмыйлар. Барысы да үзебезчә татарча бит. Димәк, тел югалмый саклана үсештә. Телевизорның тавышын ишетеп һәм андагы төрле кызыклы тапшуларны карап үзенең татар теленә тартылырга тиеш дип уйлыйбыз без. Чөнки өйдә әгәр дә әти-әниләр татар телен яраталар икән, татар телендә сөйләшәләр икән, гомумән дә балаларның татар теленә сөйләшергә этәрәләр икән, әлбәттә Шаян ТВ каналы бүгенге көндә зур роль уйный дип уйлыйм. Тик тормас, күп белергә омтылган кызыксынучан малай Шаян, тәрбияле үрнәк кыз Биби, Мияу атлы песи баласы, Мамай кушаматлы робот эт нәниләрне үз артларыннан ияртәләр. Алып баручылар балалар үзләре. Телевидение дөньясына мин инде 6 яшемдә килдем. Ул 2011 ел иде. Ул вакытта Яшь-ТНВ каналы иде. Җырлы-моңлы балачак проекты мине шушы телевидение дөньясына китерде. Һәм мин бик бәхетле, чөнки Шаян ТВ минем өчен ул бик зур гаилә. Хәзер инде мин үземнең тормышымны Шаян
тывысыз күзәл булманы китерә алмыйм. 20-дән артык оригинал тапшыру әзерләнә. 7000-гә якын мультфильм, төрле жанрдагы тапшырулар төрле телләрдән татарчага тәрҗемә ителгән. Балалар өлкәннәр ярдәмендә нинди генә проектлар уйлап тапмыйлар, нинди генә образларга кермиләр. Актанаш районында Минтимер Шариповичның туган авылында Минтимер Шариповичны кечкенә чакта уйнадым. Каналда быел беренче тапкыр Балачак җыры бәйгесе узды. Иң яхшы җырларга клип төшерелде. Сәйлән фестивалендә балаларның күңелен яулады. Шаян ТВ каналы ишекләре һәр балага ачык. Ана телен камил өйрәнү зур иҗатка чуму өчен теләк кенә кирәк. Фәнис Мөхәммәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Сезонлы йогышлы аурулар. Салкын тиеп грипп белән ширеләү вакыты якынлашты. Әлеге йогышлы ширеләрдән ничек сакланырга табиб киңәшеннән башка үз белдегең белән төрле усулларны кулланып яки антибиотиклар белән дәвалану зыянлы түгелме? Флюорография узуны ни өчен кичектермәскә, прививка ясатуның нинди файдасы бар? Татарстан радиосының иртәнге туры эфир программасы шушы һәм йогышлы ауруларны дәвалауның башка проблемаларына багышланды. Радио тыңлаучыларның сорауларына Идел буй федераль округының баш пульмонологы, профессор, Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы Равил Вәлиев җавап бирде. Табиб безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Равил Шамилевич, хәерле иртә. Сезонлы йогышлы аурулардан нинди саклык чараларын күрергә киңәш итәсез? Хәзер менә сезон үзгәрде. Бүгенге көндә инде температураны тагы да түбәнрәк төште. Шуның өчен сезон аурулар башлана. Без инде әйтәбез, вирус инфекциялары һәм грипп аурулары ешрак очрасак, ел саен шушы вакытта алар башлана һәм инде шуның өчен ел саен шушы гриппка каршы вакцинация уздырыла. Быел инде бу вакцинация башланырга тиеш август айында ук. Шул вакытта иртә прививка алган кешеләр арасында гына дөрестән дә гриппка каршы иммунитет булырга мөмкин. Моның өчен вакытында узган кешеләр алар киләчәктә дә шушы аурулар белән авырмас дип өметләнәбез. Табиб киңәшеннән башка үзең теләгәнчә антибиотиклар, башка дарулар белән дәвалануга мөнәсәбәтегез нинди? Бүгенге көндә вирусларга каршы булган дарулар бик әз. Менә гриппка каршы бүгенге көндә 2 дару гына ярдәм итә дип әйтеп була. Бүтән дарулар вируска каршы ярдәм итми. Инде антибиотиклар төрле вирусларга төрле антибиотиклар берсе дә файдалы түгел. Шуның өчен инде кешеләр безнең аптекларга барып, аптеклардан антибиотик алып куллану ул дөрес түгел. Антибиотикларында төрлесе бар. Алар микробларга да бер антибиотик бер микробка дан ярдәм итә, икенче антибиотик икенче. Шуның өчен монда инде табиблар гына рецепт нигезендә шушы антибиотиклар белән кулланырга кирәк. Халык рецепты дигән булып спирт, аракыны җылытып шуның парында дәваларга тәкъдим итүчеләр очрый. Аның файдасы бармы? Инде төрле реклама дип әйтәбез аны. Ул WhatsApp буенча да, инде социаль шелтәләрендә дә тарала. Менә аракы белән суларга кирәк, я аракы белән битлекләрне шылатып, шулар белән суларга кирәк дип очракта әйтәсем килә. Алар берсе дә ярдәм итми, зыяннан башка бернинди файда китермәячәк. Әгәр дә инде менә бүгенге көндә инде кыш җитте дип әйтеп була, ул кеше шундый югыш битлек аркылы сулый башласа, ул үзенең организмына зыян гына китерергә мөмкин. Инде вируска каршы бүгенге көндә әйтә алабыз, дөрестән дә менә сарымсак, суган ярдәм итәргә мөмкин. Бүтән матдәләр, табигый матдәләрдән файда юк дип әйтеп була. Кайсы бер кеше әйтә, бал белән кулланырга кирәк дип. Бал белән дөрестән дә шин бал булса, бал белән кулланып була, ләкин монда аңларга кирәк. Аның да шамасын гына белеп, аның белән кулланырга кирәк. Кайбер кешеләргә бал ярамый, аларда аллергия булырга мөмкин, кайбер кешеләрдә шикәр авыруы булырга мөмкин. Инде шуның өчен бал белән дә бөтен кешегә кулланырга тәкъдим итмим, кирәк вакытта гына кулланырга. Равил Шамилевич, вакытында флюорография үтү прививка ясатуга да тукталсагыз иде.
Инде без әйтергә тиеш, әгәр дә кешеләр прививка уза икән, менә шу төрле вирусларга каршы, ул вакытта дөрес 100% гарантия авырмас дип юк. Андый гарантияны бер кеше дә бирмәй, бер табиб та бирә алмый бүгенге көндә. Ләкин әгәр дә кеше авырый башласа да, аның ул җиңел формада гына узарга мөмкин һәм инде авыр нәтиҗәсе булмыйча, авыр формаларга китермичә, ул исән калуы, аның һәм исән калуы гына түгел, сәламәтлеге яңадан тазаруы мөмкинлеге арта. Шуның өчен бүгенге көндә инде прививкалардан баш тартырга кирәкми дип әйтеп була. Ләкин аңларга кирәк, инде прививка бөтен кешеләрдә дә иммунитетны, вируска каршы иммунитет булмый. Кайбер кешеләрдә ул яхшырак, кайбер кешеләрдә кимерәк булырга мөмкин. Ләкин инде әгәр дә төрле вакцинациягә каршы төрле авырулар юк икән, ул вакытта вакцинацияны узарга кирәк. Соңгы йогышлы авырулар фонында туберкулез авыруына игътибар кимеде кебек. Чынлыкта эшләр ничек тора? Кызганычка каршы инде менә профилактик чаралау бүтән авыруларга караганда кимеп бара. Шуның өчен сәламәтлек саклау министрлыгы үзенең карарын чыгарды. Бер нинди кимсетү булырга тиеш түгел бүтән авыруларга һәм тулысынча ярдәм күрсәтелергә тиеш. Менә флюорография узган кешеләрнең саны кимеп бара. Шуның аркасында туберкулез белән авырган саннары кимерәк. Инде бер яктан караганда аңа шатланып була дигәндәй. Ләкин без аңлыйбыз, 2-3 елдан туберкулез белән авыручыларның саны артаячак вакытында шушы флюорографияларны узмаган аркасында. Шуның өчен яңадан кабатлап әйтәсем килә, флюорографияны вакытында узарга кирәк. Флюорография туберкулез авыруына түгел, бүтән үпкә авыруларында күрсәтә. Шуның өчен инде вакытында узасыз икән, ул вакытта төрле авырудан сезне вакытында сезгә ярдәм күрсәтеп була. Равил Шамилевич, телевизор караучылар сез үзегез эшләгән клиника белән дә кызыксына. Ул клиникада төрле авыруларга ярдәм күрсәтәләр, һәм мин дә шул ук клиникада эшлим. Ул Казан клиникасы дип атала. Инде Лушников урамы 10-нчы йортта урнашкан ул шул бинада. Мин анда инде кеше әгәр дә миңа мөрәҗәгать итәсе килә икән, 201-106 телефоны аша алар яллалар һәм инде мин аларны ул вакытта кабул итеп була. Ләкин бу очракта әйтергә кирәк, шушы менә яңа авыру, яңа вирус авыруы таралмас өчен без инде иң беренче кешеләр үзләренең шушы яңа авыру белән авырмаган күрсәтер өчен каннарын бирергә тиеш антителларга. Һәм G дигән атала, аны инде лабораторияларда беләләр, ничек аласын һәм ничек ясыйсын. Менә шушы анализлар кулларында булырга тиеш. Бүтән әгәр дә инде дөрестән дә ул авыру бар икән, кешеләр арасында ул авыруны таратмас өчен. Равил әфәнде, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.